Сәлем, дуслар! Әссәләмә ғаләйкім, сіз атаның түп жидейің алығын қарайсыз. Башлық тезірек. Киттік. Татарстан хөкүмәте даруларның җитмәвен раслады. Сәламәтлек саклау министрлыгының хәбәр итүләренчә, республикада ясалма ажиотаж зур. Халык авырудан куркып, даруларны күпләп сатып алган. Кайбер даруханәләрдә вирусқа каршы дарулар, витаминнар һәм төрле спрейлар калмаган. Президент Миниханов даруханәләр вәкилләре белән киңәшмә уздырырга һәм бергәләп кирәгеннән артык ихтиҗын кимитеп, киштәләрдә даруларны кирәк күләмдә тәэмин итеп тору өчен чаралар уйлап табарга кушты. Җомга көне Татарстан Конституция көнен билгеләде. 28 ел элек Татарстанда республиканың төп законы кабул ителде. 93 елның 31 августында Конституцион комиссия булдыру турында карар кабул ителә. Әмнә 92 елның маенда төп законның беренче укылышы уза. Миниханов'ның котлауында әйтелгәнчә, бу бәйрәм гражданлык һәм патриотлык идеалларын, рухи байлык һәм кыйммәтләрне берләштереп, илебезнең тарихын һәм мәдәниятен, дин һәм гасырлар буе сакланган гореф-гадәтләрне хөрмәт итәргә өйрәтә. Америкадагы сайлаулардан соң инде бер атналык вакыт узды, нәтиҗәсе һаман юк. Теория ягыннан караганда, Американың яңа президенты Джо Байден булырга тиеш, 45-нче президент ялга китәчәк. Әмма шунлыкта техник яктан бар да әзер түгел. Трамп штабы судларга апелляцияләр тапшыра. Кайбер штатларда сайлаулар нәтиҗәләрен кабат исәпләүне сорап, почта аша тавыш бирүнең дөрес узмавын тәкрарлый алар. Нәтиҗәдә Америка Кушма Штатлары чираттагы тапкыр сайлаулар үткәрә белмәүләрен дәлилләде. Кандидатлар арасындагы аерма артык булмады диярлек. Әле берсе, әле икенчесе җиңеп барды. Сайлаулар уздыру турында бер партнерлары белән киңәшләшсәләр, яхшырак булыр иде дә бит, әйме? Ким җиңәчәген алдан ук беленеп торсын өчен нишләргә кирәклеген дә өйрәтерләр иде аларга. Әмма Россия сайлауларга тыкшынмый, шуңа да бездән башка башкарып чыгалар. Иң мөһиме, россияләр үз авырлыкларын онытып чираттагы тапкыр штат атамаларын ятлап чыкты. Бигрәк тә фикерләре нык булмаган штат исемнәре истә калды. Хәзер без Пенсильвания белән Вирджинияның кайда булуларын яхшы беләбез. Ә менә Вологда өлкәсенең кайда урнашуын картада һәркем күрсәтә алмаячак. Татарстан гарәп һәм иске татар язуындагы ЗАГС язмаларын цифрлаштырмакчы. Республика хөкүмәте бу эшкә 751 300 000 сум акча бүлеп бирәчәк. Белгечләр тарихи язмаларны тәрҗемә итеп, электрон вариантка китергә тиеш булачак. Бүгенге андый тарихи документлар саны 516 000-нән артык. Аларның беренче гарәп, калганнары латин хәрефләр белән язылган. Документларның күбесе Арча һәм Апас районнарында саклана. Бу эш һәр татарстанлыга туган як тарихы турында күбрәк белеп, туганнарын табарга ярдәм итәчәк. Салават Фатхадзинов сәламәтләнеп килә. Улының сторизында Татарстанның ат казанган артистының гаиләсе белән булуы күренә, рәхәтләнеп җир сыза ул. Исегезгә төшерәбез, Салават тормыш иптәше белән берничә атна элек авырый башлый. РКБ-да да дәвалану уздылар. Узган атнада Инстаграмы аша хәле булмау турында Салават үзе хәбәр итте. Рәсми мәгълүматлар булмаса да, Салават белән Ләйсән ханым коронавирус белән чирләгәннәр дигән фикерләр бар. Артистка һәм тормыш иптәшенә тизрәк саугыларын теләп калабыз. Камбоджа королегенең милли банкы Иннополис резидентына саналучы Сарамитсу дигән Япон Россия компаниясе тарафыннан эшләнелгән Баконг дәүләт түләү системасын рәсми рәвештә эшләтеп җибәрүләре турында белдерде. Хәзерге вакытта анда ике валюта – Камбоджа реале һәм Америка доллары исәпләнә. Система барлыкка килгәннән бирле аңа 18 финанс институт һәм меңләгән кулланучы кушылды. Сарамитсу Лабс компаниясенең генераль директоры Камил Сәләхиев сөйләвенчә, Баконка якын арада 16 миллион кулланучы кушылачак. Түләү системасы 2017 елдан бирле эшләнелә. Кулланышка ул 2019 елның июленнән кертелде. Сколковага Татарстанның ялкынлы кайнар сәламенә җиткерәбез. Татарстанның министрлар кабинеты яшәү минимумының күләмен яңача исәпләп чыгарган. Бу елның 3-нче кварталында булсан 9752 сумга тигез. Узган 2-нче квартал белән чагыштырганда күрсәткеч 84 сум арткан. Димәк, документта язылганча, эшкә сәләтле кешеләр өчен яшәү минимумы 10374 сумны тәшкил итә. Пенсионерлар өчен 7910 сум, балаларныкы 9891 сум икән. Әгәр узган квартал саннарын искә төшерсәк, алар 10294, 7889 һәм 9713 сум булган. Республика хөкүмәте шулай ук кулланучылар бюджетының иң аз күләмен билгеләгән 16791 сум. Билборга кирәкле кайышларның кайда ятуын һәркем хәтерлидер. Узган атнаның төп яңалыклары шушылар иде. Ассаламу алейкум халык. Сау булыгыз.